Ояз Гыляжев. Вагонда. Biz sanatoriyda onun bilen yakınaya almadık. Ул başka Türk'ün итәшләре белән йөрде, мин үз эшләрем белән уралдым. Һәр кемгә күз күргәне түгел, үз күргәне кыйммәтрәк. Шулай да мин аны килеп төшкән көнне үк абайлап алдым. Зәңгәр йоннан тренировочный костюмы озын буен тагын да җыйнакландырып, зыйфаландырып тора. Йөзе генә әллә ни шибәр түгел. Тубырланган борын, зур һәм формасыз, авызы да җәйенке, елмаюында да яшертен ясалмалылык, ялган бар. Шулай да кышкы сезон, ял итәргә, дәваланырга әллә ни фырт халык җыелмаган, путевкалар янмасын дип, профсоюзлар күбрәк шахтер агайларны, киң балакларын лыштырдатып йөрүче колхозчыларны җибәргәннәр. Алар Кырымда нинди һава буласын белмәгәнгә, җылы сөяк сындырмый дип, туннар, калын пальтолар киеп килгәннәр. Дөрес, диңгез буе урамнарында бобрик чәчле, юан кызыл муенлы, шевьот кителләр кигән шәп, кәттә агайлар да чырый. Тик алар безнең санаторийда түгел иде. Безнең халык бик гади, өлкәннәр, арада әби-сәбиләр дә күренгәли, гомергә ял итәргә парлап йөрүче ирле хатынлы яһудиләр дә бар. Санаторий ишек алдына зәңгәр яхшы костюм кигән, җиңел адымлы, озын гәүдәле ир уртасы кеше килеп чыккач, ихтыярсыз аңа күз багладык. Икенче көн иртән гимнастика залына җыелгач, аның бездән аермалылыгы тагын да ныграк сизелде. Без үзебезнең буй-буй пижамаларыбыз белән әупән-тәупән карлыгачлар ясарга азапланганда, ул иң алгы рәткә басканда күнегүләрне чип-чиста, оста итеп ясап барды. Инструкторы юка гына өрсәң өчеп китәргә торган кыз аннан күзен алмый. Команданы гел аңа карап кына бирә. Әйтерсеңләр шушы киң, биек залда ни барысы бер генә кеше бар. Көндез аның инструктор кыз белән бадминтон уйнап сикергәләвен күрдек. Икенче, өченче көннәрдә ул үтә күренмәле сумкасына күбреп торган яшел сөлге тыгып, бассейнга кыйнырга йөри башлады. Теннис кортында да күренеп китә иде бу. Башта инструктор кыз, аннан башка безнең санаторийдагы яшьрәк ханымнар, сестра-мазарлар теннис кортын урап алып тамаша итәләр иде. Ул аларның барысы белән дә танышып өлгергән, картына яшенә исеме белән генә эндәшә. Һәр кемгә җайлы сүзе, татлы теле бар. Без, урта яшьтәгеләр, аштан соң акрын гына диңгез буена төшеп китәбез. Азрак йөргәч тә эскәмиягә утырып ял итәбез, акчарлакларны туйдырабыз. Дөнья хәлләре, укыган китаплар, караган фильмнар турында гәпләшәбез. Бер көнне ул үзе безнең палатага килеп керде. Син Казаннанмы ни? Хей, алайса без якташлар ич. Кайсы урамда торасың? Хәл җыеп ята идем. Тордым, кулымны бирдем. Гагарин урамында. Ә син кайда? Мин ераграк, Совет районында. Урамыңны әйтсәң, мин синең кем икәнеңне әйтәм, дип көлемсерәдем мин. Чиста якта торасың икән, байлар ягында. Нигә? Байлар ягында? Диде ул шикләнеп. Элек байлар гына шул якта торырга омтылганнар ич. Алаймы ни? Белмәгән идем. Кинәт сүзебез бетте дә китте. Нигәдер шушы кыска гына вакыт эчендә мин инде аның хакында бик күп белә идем. Ә ул мине беренче тапкыр күзеннән кичерде. Ирексездән аша-учу, врачлар, ширләр турында сүзгә күчтек. Ләкин бүтән җиреннән тазалык, хөрлек бөркелеп торган Вали белән ул турыда сөйләшү дә мәзәк кенә иде. Беренче тапкыр сүз шуның белән бетте дә бугай. Хәзер гимнастикада очрашабыз да. Сәлам. Казаннан язалар. Хан мәчете урынындамы әле? Элеккечә. Шундый шырдый-бырдый сүзләр. Ул шаярамы, мин шуклыкка бараммы, һаман аңлап бетерә алмыйм. Сирәк булса да ул санаторий ашханәсеннән кичке аштан соң кинога керә.
Очраша калсак, "Йөрәк ничек? Сынатмыймы?" дигән кебек дежур сүзләр белән бер-беребезне сәламлибез. Күренеп тора. Вәли ачыктан-ачык миңа өстенрәк карый. Мин моңа үпкәләмәдем. Булай да кешеләргә сирәк ияләшәм, ияләшкән кешене алыштырмыйм. Бер караганда ук якынайып китмәгәнбез икән, димәк безнең юллар башка. Сукмаклар аеры. Бер генә нәрсәгә гаҗәпләнәм, ничек бөтен хатын-кызлар йөрәгенә дә ачкыч яраталар икән бу кеше. Вәлинең мәхәббәт маҗаралары турында маугып сөйли башладылар. Мин якташыма сүз әйтүдән, тыярга тырышудан ерак идем. Вәли ул яшьтән күптән узган. Үзе теләсә кемгә акыл өйрәтә ала. Срокның икенче ягына уштык. Китәр көннәр җитә башлады. Көннәрнең берендә билетка чиратка бастым. Карасам, Вәли дә килеп кергән. Кагаз белән генә төреп, шишә тоткан. "Казанга күчтәнәч алдыңмы?" дип сорадым мин. "Юк әле. Ул гомергә күчтәнәчсез йөрми. Имеш менә бу шәрабны тегеннән тапкан. Син поездга аласыңмы?" "Кайсы числога?" "Бер поездга алыйк алайса." "Бик әйбәт", дидем сөенеп. Юлда иптәш булганда уңайрак ич. Бергәләп чиратта тордык. Вәли кагазын сүтеп, алтын печатле шишәне күрсәтте. "Хатыным шушы шәрабны бик ярата. Акча барда алып куйым", дидем. "Бик әйбәт, бик әйбәт." Билетны бергә алып, бер поездда, бер купеда утырып кайтсак та, безнең мөнәсәбәтләр гел үзгәрмәде. Мин акрын гына даваланып ятам, диңгез буена йөрим, китап укыйм, хатлар язам. Иптәшләр белән бильярдныйга да сугылып чыгабыз, тирга да кагылабыз. Көннәр үтә тора. Көннәр үткән саен Вәлине санаторийда сирәгрәк күрәбез. Гимнастикага да килми, теге юка шибәр сан инструкторны тәбәнәк булса да, бик буҗыр кыяфәтле кыргыз егете белән чыратабыз. Вәлинең җиңешләре турындагы хәбәрләр телдән телгә йөри. Мин аларга ышанып ук бетмәсәм дә, шикләнгән вакытларым еш була иде. Китәсе көнгә каршы кичтә диңгез буенда ялгыз гына йөри идем. Шундый матур тынлыктан ләззәтне шумырып алырга тырышып барам. Диңгез дә дуламый. Китәр алдыннан гына һавалар аруланды дип иштән генә сукранам. Адым сайын очрый торган кыры виноград шарабы сата торган павильон алдында Вәли басып тора. Япа-ялгызы. Өстендә сыланып торган шул ук зәңгәр костюм. Сизенәм. Үткән-сүткән әтәм-сәтәм кызлар моны күзләре белән ашыйлар. Шунда Вәли мине күреп алды. "Якташ, кил әле", дип кычкырды. Ташлап китәргә яхшысынмыйча янына бардым. Ул миннән сорап та тормыйча кыры шәраб куйдырып алды. Хәмер белән арадашлыгым чамалы булса да, тәти кызлар кебек назландырырга яратмыйм, шәрабны ичеп тә җибәрдем. Инде үз чиратымда Вәлине сыйларга дип кисәмә тыгылган идем. Теге ай-ваема карамыйча тагын бер стакан алдыма китереп утыртты. Аны ичеп, ири сура-сура кайтыр юлга таба атладык. Дәваланам дип шәрабтан качып йөргәнгәме, 2 стаканнан соң тәннәр җиңеләеп, җылынып кителде. Плащ белән фуражкамны салып кулыма тоттым. Икәүләп диңгез ягасыннан бара башладык. Кай арада танышып өлгергәннәрдер, йөрүче халыктан шактый кеше Вәли белән баш иеп исәнләшәләр иде. Аның белән бару уңайсыз да булып калды. Тик ул аны моны уйларга ирек бирмәде, хәтәр генә бер-ике анекдот сөйләп ташлады. Оста сөйләде. Көлмәс җиреңнән көләрсең. Бер заман күтәрелеп карадым да, исем акылым китте. Вәлинең кыяфәте бөтенләй үзгәрде. Җырылган авызы бөрешкән, гәүдә шәмдәй, адымнар сыгылмалы. Тирә-ягыма карадым. Бер скамьяда шибәр дип әйтимме, әллә бик оста бизәнгәнгә генә шулай күренделәрме? Күрер күзгә ягымлы гына 3 хатын-кыз утыралар. Гадәттә 3 хатын түгел, берсе генә утырган скамьяларны да мин урап узам.
Ялгыз хатын-кыз янына барып утырып, үзем турында ямсыз уйлар тудырырмын дип шигәем. Вәли исә мәшче кебек күзләрен яндырды да миңа "Китми тор" дип кисәтте дә туп-туры хатыннарга табатлады. Китмәсәң уңайсыз, нәни йомышы белән тәмамысы кысталган кеше кебек бер урында тик топтанып торам. Диңгезгә караган булам, бер кызык та юк мәгәр. Тегеләр сүзгә керештеләр дә һич туктар исәпләре күренми. Вәли сили хатыннар шырык та шырык. Ачуым килеп тора. Күрәм, Вәли төртеп мине дә күрсәтеп алды. Хатыннар да миңа текәлделәр. Буыннар йомшап китте, уңайсыз. Минем инде модадан чыккан костюмымнан көләләр мәллә? Алай дисәң, шушы костюмым белән кунакка да баргалыйм. Бер тапкыр Казан Кремленә Верховный Советка да кергәнем бар. Үзебезнең Декабристлар урамындагы люкс ательеда белеш яхут тегеп биргән костюм. Ул да булмады. Хатыннарның берсе урынына купты да яныма ук килә башлады. Кыйлып төшәргә мин балачага түгел, шулай да уңайсызландым. Аны-моны шишеп тәлгермәдем. Ханым ягымлы гына тавыш белән: "Сезнең мине кайда очратканыгыз бар?" дип сорады. "Сезне?" Мин бу юлы ханымның сызылып куелган нечкә кашларын, сөрмәле ярлар içендә ялтыраган зәңгәр күз күлен җентекләбрәк карадым. Ишемне салкын алды. "Афу итегез, минем сезне бер кайчан да күргәнем юк. Иптәшегез әйтә, сез бит аңа бу ханымны кайдадыр күргәнем бар. Без кайчандыр таныш идек дигәнсез. Сезнең беләнме?" Ачуым чыкты Вәлигә. Бала-чага мени монда. Ханымга әндәшеп тормадым, туп-туры скамья кырына бардым. "Мин кайчаннан синең әкиятләреңнең героена әйләндем әле", дидем ярсып. Кеше арасында бер дә үз телебездә сөйләшергә яратмаган Вәлием: "Әдәм көлдермә инде, сакалы сабый", дип татарчалап сүгенеп җибәрде. Бу исә хатыннарның кызыксынуын арттырды гына. Алар безнең нинди телдә сөйләшүебезне төпченергә тотындылар. Күрәм, Вәлинең базары күтәрелде. "Без Албаниядән, Әнвәр хуҗа төрмәсеннән качып сезнең илгә чыктык", диде ул миңа күз кыскан кебек итеп. Миңа таныш булырга тиешле хатын: "Албаниягә барганым юк минем. Бу иптәш каян белсен", дип сораган иде дә, калган ике хатын Вәлигә сырышыпмы сырыштылар, аннан Албания, Әдрән диңгез турында сөйләтәләр. Китте тезеп Вәли. Парижында да булган, Япония промышленностенда өйрәнгән, Кабуки театры белән дә таныш. Сизәм, Вәли сайызә. Хатыннар бөтенләй кырыда чупырдылар. Түзмәдем, врачка күренер вакытым җитте дидем дә, алар яныннан тойдым. Ул кичне Вәли белән очрашмадык. Кичке ашка да кайтмады. Жәл, әйбәт фильм күрсәттеләр. Вивиан Ли уйнады. Иртәнге аштан соң бераз ял иткәч, безне алырга такси килде. Бөтен санаторий, сестра-хозяйкалар, врачлар олылап Вәлине зата чыктылар. Ул саулашып бетергәнче мин кая качарга белмичә таксида чумып утырдым. Инде ыгы-зыгылар артта калгач, Вәли кәефләнеп кенә папирос кабызгач: "Нигә кичә мине көлкегә калдырдың?" дип сорадым. Вәли бер якка карап дәшмичәрәк барды да миңа борылды. Аның чак кына кызарган күзләрендә мине кимсетү, түбәнсетү тулып ята иде. Иң ансат танышу методы ул. Менә нәрсә дидем мин ачык итеп. Тәҗрибәләргә хезмәт итәргә мин Павлов бурзае түгел. Әле кайтасы юл ерак. Үзең теләсәң эшлә, мине ул методларга катнаштырма. Син ир кеше түгелмени? Ирме түгелме? Өйдә минем хатыным, 2 улым һәм 1 кызым бар. Өйдә минем дә хатын бар. Итәгенә генә ябышып яшәр идем. Итәге Кырымга килеп җитми ишаның. Вәли үз кызыгына кинәнеп, рәхәтләнеп көлеп җибәрде. Без русча сөйләшкәнгә шофер да көлде. Вәлигә борылып карады. Шофер да сүзгә әвәс икән. Хатыннарны төрләргә, типларга бүлә-бүлә бик тәмләп сөйләштеләр. Мин колагыма чүбек тыгырдай булып, ир исемен йөрткән кешеләр өчен уялып, Кырымның миннән аерылып кала торган чуар табигатына карап бардым.
Диңгез ягасында жылы булса да, Симферопольдә ак кар ята иде. Әйберләрне саклык камерасына тапшырдык та, калган 2-3 сәгать вакытны шәһәр карап үткәрергә булдык. Таксига акчаны мин түләгән идем. Сдачасын нигәдер Вали алды. Мин моңа игътибар да итмәгән идем. Чебурек ашап берәр стакан вермут эчкәч тә, сдачаны Вали алып тыкты. Вокзал буйлап йөренәбез. Салкын җил безне шәһәрне күрүдән мәхрүм итте. Яшь кенә 2 кыз басып торалар. Минем олы малай ишләр булыр. Белмим, ресторан ишеге тирәсенә нигә басканнардыр алар. Валинең кыяфәт тагын алмашынды. Сыгылмалы адымнар белән китте дә барды. Күрәм, миңа төртә-төртә әллә ни сөйли. Кызлар кызыксындылар, көләләр, миңа карыйлар. Мин дә туп-туры аларга карап киттем. Бардым да, әгәр бу абыйгыз мин сезне кайдадыр күргән дисә, ышанмагыз. Аннары без албан туристлары түгел, гап-гади татарлар. Ишеткәнегез бармы? Бар, дип көлештеләр кызлар. Нигә көлделәр соң әле алар? Вали татарчалап сүгенеп калды. Мин бер әби янына барып утырдым да, поезд килгәнче кыймшанмадым. Вали дә күренмәде. Кай арада өлгергәндер, мин купыга кергәндә Вали анда иде инде. Пиджак чалбарларын салып ташлаган да, зәңгәр костюмын киеп маташа. Сөйләшмәдек. Ул чыгып китте. Мин дә үземнең буй-буй пижамамны киеп, газеталар караштыра башладым. Китәр вакыт җитте. Вали юк. Хафаланып коридорга чыктым. Вагонда кеше бик аз иде. Пижама балакларымның киңлегенә читенсенеп ишеккә таба киттем. Кынҗырланып торган акшарлы юантык проводница кырында Вали басып тора. Проводница сугыш елларында Казанда эвакуациядә булган икән. Уртак тел тапканнар. Кирүчеләр аз, перрон буш диярлек, вакыт мул. Сүз борчагын яралар тегеләр. Валинең борын яфраклары киңәеп китүдән үк мин нидер булачагын чамалап алдым. Насильщикка ярып 4-5 яшьлек пөхтә матур кызын җитәкләгән бик олы сымак, бик абруйлы, озын аяклы мәхәббәт ханым килеп җитте. Вали аңа баш иеп сәлам бирде. Насильщик арбасыннан матур-матур 2 чемоданын йолкып алды һәм буйрык көткән эт кебек сагаеп ханымга текәлде. Мин буш коридор аша үтеп, буш купыга кирип яттым. Узакламый кузгалдык та, җәймә сөлге китерделәр. Вали өчен акчаны тагын мин түләдем. 1 сәгать барабыз, 2 сәгать, Кырым ярым утравын үтеп китәбез. Валием кайтмый да кайтмый. Теге акшарлы проводница белән суган баулап утыралардыр әле дип шул башка киттем. Проводница төксе генә миңа күтәрелеп карады. Минем якташ монда түгелмени? Миңа сак шитеп җибәрмәгәннәрдер ишаны. Юкта. Шулай булгач, гафу итегез. Хатын кыз белән сөйләшә белмимдер шул инде. Юнләбрәк сорыйм әле булмаса, кире килдем. Поезддан калмадым икән дип борчылам. Поезддан калса да куып җитәр ул. Әнә, 2нче купыда. Кирергәме, юкмы дип борчылып тордым да ишек шакыдым. Ялгыз башыма бик күңелсез иде. Аннары әнә чәй дә әзер булып килә. Кирдем. Ханым чыннан да матур һәм бүтән кыяфәтеннән, кыланышларыннан дородность, үз бәясен белү бөркелеп тора иде. Аларга да ятак җир китергәннәр. Вали урын җәйп йөри. Нәни кызчык күзе ачыла йомыла торган аксыл каты чәчле курчак тотып, әнисе янында утыра. Әнисе йон кофта бәйли. Вали башы белән генә миңа ишарәләп: "Минем якташ", диде. Хатын ачык чырай белән миңа урын тәкъдим итте. Чын-чыннан кызыксынып, Кырым, ял, санаторийлар турында сораша башлады. Күз алдында нәни бала уйнап йөргәч, ничектер күңелем нечкәреп китте. Кызны алдым да тиземә утыртып сөйдем. Ханым бер дә үпкәләрлек урын калдырмыйча гына: "Кыз баланы тизгә утыртып сөяргә ярамый", дип әйтеп куйды.
Баланы тып иттереп идәнгә бастырдым. Вәли ханым күрмәгәндәгенә миңа йодрык күрсәтте. Үземнең буш котсыз купыда ялгыз икәнлегемне хәтерләп, азрак утырырга исәп бар иде. Хатынның теге замечаниесеннән соң бик уңайсызландым. Вәли дә кистереп карап алды. Ул ханымга ягымлы итеп эндәшә, чабышка чыгарга җыенган ат кебек тик кенә утыра алмый. Тора-бара минем бу хатынга да бик нык ачуым килде. Җайсыз борылып өстәлдәге чәйле стаканны терсәгем белән идәнгә төшереп аттым. Вәли кып-кызыл булды. Ханым бөтенләй дә игътибар бирмәде. Кызчыкка коридорга чыгып торырга кушты. Проводницаны чакырып кертте. Сүземнең уртакка төнәлмәгәненә сөенеп, тыныч йокы теләп, чыгып та киттем. Проводница хатын идән себерә икән. Миңа күзенең агы белән генә карады. Достыгызны тотып ашамаганнармы? Достыгызны? Әйе, теге шома егетне. Ашамаганнар? Үзе ашаса гына инде. Минем башмакларым өстенә конфет кагазлары, тузан өертеп, проводница идәнне себереп узды. Себеркесен айкый гына. Минем ни гаебем бар инде? Ул да Вәлинең игътибарын көткән икән. Радиодан футбол уенын тапшырырга тиеш иделәр. Аны да кичектергәннәр. Шәй күп эчелгән. Чыгып керергә кирәк. Кузгалып чыксаң, тагын теге проводница белән очрашылыр инде. Караңгылык иңә. Без сансыз исәпсез вак станцияләрне туктамыйча гына узабыз. Ишекне бикләргәме, юкмы? Кайтырмы теге шома егет? Әллә кайтмасмы? Радиодан эш пошыргыч гел моңлы көйләр генә тапшыралар. Урыннан мендәрдән сабын исе килә. Тәрәзәне ачарга мәллә? Кинәт ишек ачылды. Күтәрелеп карадым. Вәли. Якташым, диде бу минем өскә елеп. Синең акчаң бар бит? Бер 25 сум биреп тор әле. Кайтуга түләрмен. Аны-моны абайламыйча бумажникка үрелеп ятам икән. Акылыма килеп, "Юк", дидем. Мәскәүдә аласы әйберләрем бар. Мәскәүгә кайтып җиткәч мин сиңа 100 сум табам. Анда минем иптәшләр. Нәрсәгә сиңа төнлә акча? Кирәк. Ресторанга барам. Мәскәүдә барасың? Анда инде ул шәп рестораннар. Мин Юрий белер-белмәс Мәскәү рестораннары, Прага, Берлин турында лыгырдарга тотындым. Вәли төкереп чыгып китте. Йокыга китәргә генә тора идем, тагын кергән бу. Нишләр икән дип карап торам. Чемоданын ачты, алтын пишәтле шәрабны тартып чыгарды. Күпме вакыт узгандыр белмим, йокым сырап киткәнмен. Тавышка уянып китсәм, Вәли кайткан. Шишене базаплана. Алтын пишәтле шәрабы да кайткан, өстәлдә балкып утыра. Менә ул үзенең зәңгәр йон костюмын салып ыргытты да, ике кулы белән шәрә күкрәген, йонлач ботларын уарга тотынды. Минем йоклам ятканны күреп русчалатып кына: "Дурак, син булмасаң мин аны", дип аты юлы белән сүгенә башлады. Җиргә егылганны кыйнамыйлар дип мин түздем. Югыйсә, дурак дигән өчен салма савытына салырга да күп сорамас идем. Йөрәк нык ук булмаса да, йодрыклар шактый таза әле. Ул түшен ышкып нидер мыгырданды, ә мин көлә-көлә урынымда ятам. Радиодан бик күңелле марш уйный башладылар. Верди, Аидадан. Шул марш астында мин йокыга киттем. Поезд урман кырларны яктылыкка күмеп бара бирә. Вәли лапыр-лупыр урынында әйләнә. Илтүзәр Мөхәммәд Галиев укыды.